Жәмәғат баршағызға да сәлемнәр. Бүгін 1 июль ил конституциясына төзәтмәләр кертүгә багышланган тавыш бирүнең соңгы көне. Без әлеге репортажны влог форматында төшерергә булдык. Нәрсәләр килеп чыгасын, сез хәзер үзегез барыгыз да күрерсез. Киттек. Кеше килә, әкрен генә килә баралар икән, менә керәләр. Без Юдино бистәсендә 151-нче мәктәп сайлау участогы 123. Эштә нәрсәләр буласын, хәзер без барыбыз да күрербез. Здравствуйте, исәнмесез? Температура. Перчатка, маска кидертәләр, монда барысы да ГОСТы. Кандай инде хәзер бездән температура 35,8, 35,8. Перчатка киям я хәзер. Җәмәгать перчаткалар киелгән. Менә алга таба давам итәбез, алга таба барабыз. Менә монда безнең сайлау участогы. Исәнмесез? Здравствуйте. Обязательно. Здравствуйте, исәнмесез? Кеше утыра, кеше сайлауларга дөресен генә әйткәндә кешеләр йөри. Монда бик тә тыныч. Менә кабинкасы, менә монда кабинкасы, менә монда урынысы. Кеше тавыш бирә. Җәмәгать, менә моннан кирдем. Һәм башка яктан чыгасы икән. Чыгу юлы моннан. Җәмәгать, сайлау участокларында бик тыныч. Халык йөри, музыкасы уйный, МЧС, полиция хезмәткәрләре барысы да үз урыннарында сакта. Бер нәрсәдән дә куркасы юк. Киләсез, тавышыгызны бирәсез, китәсез. Махсус татмис татар өчен.